Исәнмесез. Исмех игрех дигән сүз бар урыста. Татарчасын үзегез шамалагыз. Бу атнаны Мөслимдә юл хәрәкәте иминлеге буенча утырыш булды. Казаннан җитәкчелек килде. Ниндидер сюрреализм иде бу. Башта вице-премьер арттагы партада, гафу итегез, урындыкларда утыручы ханымнарга шелтә белдерде. Безгә дә әйтегез әле, бергә көлербез дигәнрәк кебек. Аннары исполком башлыгына эләкте. Районда юл йөрү куркынычсызлыгын тәэмин итәргә тиешле комиссия җитәкчесе җыелышка үзе үк тонировкалы машинада килгән. Водителем миңа әйтми генә караңгылаткан аны. Мин ул көнне авырган идем, диде түрә. Ярый әле әбине юл аркылы чыгарган идем, шуңа күрмәдем димәде. Очрашуның кульминациясе район башлыгының чыгышы. Безнең ди МЧС башлыгы ди, гомумән иртәдән үк исерек ди. У нас директор МЧС, он трезвый вообще не ходит, он с утра уже пьяный. Я уже 3-й год прошу министра МЧС, чтобы его уволили, но его не увольняют почему-то. Будь добры, помедленнее. Я записываю. Коронавирус турындагы яңалыклардан инде арып беткәнсездер. Әмма сөйләми дә булмый. Мода замана белән бергә атлый. Модельер һәм кутюрьелар менә шушындый спай гына күлмәк уйлап чыгарган. Айрым маска киясе юк, бик уңайлы. Легким движением руки брюки превращаются. Әмма шунысы гына уйланылмаган. Бидлекне безгә көненә берничә тапкыр алыштырып торырга куша табиблар. Шул очракта гына аның файдасы була янәсе. Тик бездә бит бидлекне авыру эләктермәс өчен түгел, штраф түләмәс өчен кияләр. Тем более шундый Кытай әйтеме бар ди. Әгәр дә син пандемияның 2 дулкынында бер үк битлек белән йөреп чыккансың икән, димәк син үлемсез. Иди отвали отсюда, понял? Аның каравы авылларда пандемияны уйларга вакыт юк. Көннәр матур тора, коронавирусның гына түгел, әбиләр чуагының да 2нче дулкыны китте бугай. Авыл кешесенә җәйге эшләрне тамамларга бик кулай бу. Татар әйтемен бераз үзгәртсәк, былай дияргә була. Әбиләр чуагы күпме генә дәвам итмәсен, ул беткәч тә 3 көнлек эш калачак. Салавычтан Рамил әфәнде әнә бии эшләде бу көннәрдә. Силосны да аяклары белән яхшы таптады, сәхнә урынына трактор чүмешендә шәп файдаланды. Ә бэк-вокалда эшләүче хезмәттәшләре аңа бии дип дәрт биреп тордылар.